Соң булса да, кич белән котлап китик тагын бер милләттәшебезне. Бүген үзенең матур туган көнен күркәм хатын-кыз Юнусова Миләүшә Мияссәровна каршылый. Аны матур туган көне белән әнисе Венера Акрамовна, әбисе Сания Загидулловна, тормыш иптәше Александр, апасы Ләйсән, иптәше Ирек, яраткан племянницасы Алиночка ихластан котлыйлар. Безнең якыныбыз Урта Терешка авылында дөньяга туды. Мәктәптә 9нчы сыйныфны тәмамлап, Иске Кулатка механика технология техникумына укырга кирде. Анда бухгалтер һөнәрен үзләштереп, кулына диплом алды. Аннары Самара шәһәренә күчеп китеп, хезмәт юлын башлады. Күркәм гаиләсен корып, безнең бәхеткә шатлыкта яши башлады. Миләүшәбез исеменә җисеме туры килеп, нәк назлы чәчкәдәй. Бала чактан ук бик йомшак күңелле, олы йөрәкле бала булып үсте. Минем икенче кызым тугач бик шатландым. Бер-берсенә апа-сиңел, ышанычлы сердәшчеләр булырлар дип күңелем рәхәтләнде. Ә инде алар дөрестән дә бик якын кешеләр була алдылар бер-берсенә. Бүген Миләүшәбезне котлап, аңа киләчәктә дә шундый ук акыллы, матур тәрбияле булып калырга телибез. Тулы хатын-кыз бәхете татып, тормыш иптәше Александр белән бала күрү бәхетенә дә ирешсеннәр. Эшеңдә бары уңышлар булып, биек үрләр яуларга язсын. Гомер бер генә бирелә алтыныбыз. Шуңа күрә һәрбер көнне Ходай бүләге итеп кабул ит. Без сине бик нык яратабыз. Сәламәтлек, куанычлар, бары изге теләкләр сиңа. Кызым, сеңелем Миләүшә каршылый туган көнен. Дөньяга яктылык кертеп, кояштай килгән көнен. Ниләр икән теләргә дип уйлап торасы да юк. Ул бигрәк яшь, уңган, тыйнак, үзе шаян, үзе шук. Теләгебез нык исәнлек, янган мәхәббәт дөрләп, яшәгез бәхет эшендә, мәхәббәттә тик гөрләп. Без сине нык яратабыз, җыелыштык котларга, язсын 100 яшеңә кадәр исән-имин булырга. Онытма, авыр вакытта, шатлыклы мизгелеңдә, без бар һәр чак янәшәңдә сузып кулны бирергә. Кадерле Миләүшә, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашып, бүгенге туган көнегез бары бәхетле мизгелләр генә алда китерсен. Ә күркәм җырны бергәләп тыңлыйк әле. Sizga to'g'ri